Сәлем дуслар! Эфирда сіз күтіп алған Инстахит топшыру һәм сезнең белән мин Әдилә Гәреева. Инстаграм дөньясының иң кызыклы яңалыкларын алдагы минутларда бергәләп барларбыз. Инстаграм түгел, картлар йорты. Бу узган атнаның девизы булды. Ни өчен дисезме? Чөнки һәр кем киләчәктә ничегрәк үзгәрәчәген билгеле приложение аша тикшереп карады. Шунсын әйтергә кирәк, эстрадада бик мөлаем гына карчыклар һәм бабайлар булачак. Сез дә карап узыгыз. Хайдар Рақипов авылга күчкән. Хәзер ул тулы авыл тормышы белән яши. Утын яра, тирес түгә, тик бу вакытлыча гына. Җырчы "Бәхетемне килә табасым" дигән җырына клип төшергән. Әлегә сезгә фотоотчет тәкъдим итәбез. Тиздән клипның үзен дә күрербез. Премьерларны дәвам итәбез. РНТ төркеменең көтеп алынган "Корыт" дигән җырларына клип ниһаять әзер. Клиптан үзекне бергәләп карыйк. Тагын бер премьера Филүс Кахировтан "Урланган бәхет". Филүснең бу чираттагы үзәк өзге җыры һәр кемнең күңеленә хуш киләчәк һәм әлбәттә клип көтеп калабыз. Бу фотоны комментарийларсыз гына күрсәтергә булдык. Таныйсыздыр дип уйлыйбыз. Узган атнада көтеп алынган мәҗлесләрнең берсе узды. Азат Абитов белән Гөлсевин Абдуллинаның туйлары булып узды. Яшьләрне чын күңелдән тәбриклибез. Озын, бәхетле, тигез һәм мәхәббәт тулы гомер юлы телибез. Ә хәзер мәҗлестән өзекләр. Гүзәл Уразова юлда машина көтә. Әйе, басып торам әле юлда кулыкаемны күтәреп. Туктаса иде берәү. Кем ничек дәвам итәр иде? Вариантларыгызны Гүзәлнең сәхифәсендә язып калдыра аласыз. Популяр җырчы Руслан Сайфетдиновның язучыларына кызыклы бер сорау белән мөрәҗәгать итә. Бәлки Италиядә яшәп карарга микән ди ул. Ничек уйлыйсыз? Әлеге панорамага килешеп торалармы? Һәм кавер. Дуслар, әгәр сез бик яхшы итеп җырлыйсыз һәм үзегезне күрсәтәсегез килә икән, яраткан җырыгызга кавер яздырып безнең директка юллагыз. Яисә Инстахит хэштегы белән үз аккаунтыгызга урнаштырыгыз. Ә без инде аны яңа чыгарылышта күрсәтәчәкбез. Бүгенге башкаручыбыз Илнар Ганиев. Ул Айдар һәм Алмаз Юнысовларның репертуарыннан "Гомерегез булсын бәхетле" җырын башкара. Тыңлыйбыз. Bye.
бәхетегә bu һәм ömrüne. Dostlar, siz o'qituvchilaringizning halen bilib turasizmi? Anvar Nurg'aliyev rus tili ham adabiyotini o'qitgan o'qituvchisida qo'noqda bo'lgan. Balki biz da flashmob uyushtiramiz. Yaratgan o'qituvchilaringiz bilan tushgan fotolaringizni motor o'qitishim degan hashtag bilan o'rnashtiramiz. Ham biz ularni kelasi topshiruvda ko'rsatamiz. Старенькую бабушку. Заехал к своей учительнице Галине Андреевне. Она у нас преподавала русский язык и литературу. Очень ее люблю. Очень много она нам дала. Она вообще до сих пор держится молодцом. Ну, просто очень давно хотел заехать, и наконец-то вот Аллаға шүкір мы встретились. Спасибо, горжусь своим учеником. Горжусь. Только вперед, Анвар. Алла верса. Дай Бог счастья тебе, детям, семье, жене, всего доброго. Рахмет. Радуй нас. Алла верса. Пой, здоровья тебе. Пой, радуй нас. Рахмет. Bugungi Instagram yangilıklarından şuşular. Sizga yaxshi kayf ham tag'in da yaxshiroq yollar tilab, men Adila Gareyeva. Yangi chiqarilishga qadar sizning bilan sog' bo'lasham. Motor TV bilan birga qoling'iz. Paka.